Зәйдә автомногаборье конкурсы 5-нче мәртәбә оештырыла. Анда зур тәҗрибәгә ия армия хезмәтен узган 60 яшьлек машина йөртүчеләр катнаша. Конкурсны оештыручылар быел яшь буынны җәлеп итеп, яшь армиячеләрне сайлап алды. Цели и задачи этого конкурса. Ярышларның максаты автомобиль спортын пропагандалау, юл хәрәкәте кагыйдәләрен белү, сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау, шулай ук экологик тәрбия бирү белән булган катнаш ярыш. Быелгы ярышларга без үзенчәлек керттек. Анда 2 команда хәрби хезмәт үткән ир-егетләр һәм яшь армиячеләр командалар арасында оештырдык, ди Вадим Иванов. Онлайн режимда юл хәрәкәте кагыйдәләре буенча имтиханнан соң пневматик винтовкадан ату оештырылды. Чтобы дополнить свои знания. Автомногаборье конкурсы юл йөрү кагыйдәләрен тагын да яхшы белү, өйрәнү өчен яхшы форсат, ди Виктор Никифоров. Яшь буынга үрнәк итеп кую максатыннан Автобабай республика бәйгесендә призлы урын алган Владимир Тихоновны тантана төстә бүләкләү булды. Награждается диплом Тихонов Василий Владимирович, занявший второе место на республиканском конкурсе водительского мастерства, посвященного Дню пожилых людей. Яркий пример. Вот так держать и юноармейцам, и ветеранам. Не сбавлять темпа. Ярыш нәтиҗәләре буенча шәхси беренчелектә Виктор Уразайкин абсолют җиңүче, командалар 8 баллар исәбендә икесе дә җиңүче булды. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.